Шыгыр урманында бүгін иртәдән бирле трактор тавышы тынмый. Җирне урман тирәли казып, махсус полосалар ясыйлар. Иртән тотынабыз, пока көн кыздырмаган, и үтәргә кирәк безгә максимум 7 километр. Поближе урман кырыена. Мондый полосаларны биредә елда ясыйлар. Быел алар озынлыгы 30 чакрымнан артып китәчәк. Авыллар, бына кайда кеше күбрәк ири, бына шул тирәләрдә юллар кырыеннан, основном темир юл кырыйларында да ясаштырабыз. Гадәттә мондый полосаларны машиналар юлы янәшәсендә һәм ылыслы агачлар утыртылган урманнар кырыенда ясыйлар. Киңлеге метр ярымнан да ким булмаска тиеш. Бары тик шул очракта гына янгын таралуны кисәтеп була. Ут чыгу куркынышы бармы юкмы икәнен белү өчен патруль машиналары да кизү тора. Урманчылар көн дәвамында янгын куркынышы булган урыннарны йөреп чыга. Һәрберсенең үз графигы һәм маршруты бар. Мы патрулируем каждый день. Біз һәр көнне кизүдә билгеле бер маршрут бар. Урман буйларында йөрибез. Кагыйдә бузучылар юкмы, шуны бар дибез. Әгәр төтен күренсә, шундук янгын сөндерүчеләргә шалтыратабыз. Турында безгә обычный грабинглар керә и яшьләр. Алар урманнарга керә алмасын өчен шлагбаумнар куялар да инде. Торак пунктка юл урман аша узган очракта гына йөрү рөхсәт ителә. Безнең иске Куак участковый лесничествосында 9106 гектар урман бар. Шуның бик куркыныч җирләрендә без шлагбаумнар куйдык, алар где-то 25-30. Көннәр эссе туры сәбәпле Татарстанда янгынга каршы махсус режимны 26 майга кадәр озайттылар. Кагыйдә бозучы гражданнарга 5000 сум, ә юридик затларга ярты миллионга кадәр штраф каралган. Леногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.